Моңарчы югалганнарда. Монда элеккән көнне бамбук басуында уянганыңны хәтерлисеңме? Бу басу артындагы тау артында утрауның йөрәге урнашкан. Анда яктылык бар. Ул анда эләгергә тели. Син аны сакларга тиеш. Моны күпме эшләргә кирәк? Көчең калганчы. Эш. Хәзер син минем кебек. Мин монда Дезмондны аттым. Кемдер аңа чыгарга булышкан. Юк Бен, кемдер миңа булышты. Мин Дезмондны табам. Аннары мин утрауны юк итәм. Берничә көн элек Вашингтонның Тастин мәктәбе янында бер кешене бәрделәр. Ни шуннан? Моны мин эшләдем. Хәерле иртә. Хәлләрегез ничек? Шәп. Китәргә вакыт дип уйлыйм. Син аның белән, ә син минем белән. Без концертка барабыз. Киттек. Лос-Анджелес. Айви өйөк. Гонконг. Кристиан Шепард. Бруней, Гуам. Кристиан Шепард. Кул куяргамы? Сез монда эшлисезме? Әйе, туган. Сез руханимы? Шулайрак. Аны арттан кертә аласызмы? Яхшы, шулай итәрбез. Әнә тегендә. Рәхмәт. Кем үлде? Кристиан Шепард исемле кеше. Кристиан Шепард, син чынлапмы? Мин чынлап. Синең танышыңмы? Юк шул. Юк, көт әле. Син мине төрмәдән азат иттең дә бу күлмәкне кияргә куштың. Һәм без концертка барабызмы? Ләкин монда нишләгәнебезне аңлатмыйсың. Кейт. Моны сиңа беркем дә аңлатмас.